Hayırlı gün исәнмесез. Яңгасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Аны мин Фәйрүзә Мәҗитова дәүләт сайтыннан алып барам. Алдагы 25 минутта дәүләт сайты эшчәнлеге, депутатларга бәйле атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында бәян итәрбез. Бу атнада Нефтекамск шәһәрендә Татарстан һәм Башкортстан парламентларының Мәгариф һәм мәдәният комитетлары уртак утырышы узды. Анда Татарстан дәүләт сайты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм Башкортстан Корылтайы җитәкчесе Константин Толкачев катнашты. Ике республика депутатлары тугандаш халыкларның гореф-гадәтләрен, милли үзенчәлекләрен, традицияләрен үстерү турында фикер алыша. 2022 ел Россиядә халыкларның мәдәни мирасын саклау елы. Күрше республикаларда бу юнәлештә уртаклыклар күп. Безне тарих, охшаш мәдәният һәм дуслык берләштерә. Күп милләтле, күп телле республикаларның парламентара хезмәттәшлеге федераль кануннар кабул иткәндә уртак фикерләрне үткәрергә ярдәм итә диләр. Ике республика арасындагы дуслык һәм уртак эшчәнлек турында безнең махсус репортажда. Нефтекамск шәһәренең ял паркында милли бизәкләр фестивале. Бу бөтен шәһәр халкының игътибарын җәлеп иткән бәйрәм. Мәйданда төрле милләтләрнең фольклор ансамбльләре, рус, татар, башкорт, марый, удмурт һәм башкалар. Алар Татарстандагы кебек күп милләтле Башкортстанның йөзе. Милли бизәкләр фестиваленә Татарстаннан кунаклар чакырылган депутатлар, Мәдәният министрлыгы, Халыклар ассамблеясе вәкилләреннән торган делегация Башкортстанга махсус миссия, ике арадагы дуслыкны һәм хезмәттәшлекне ныгыту өчен килде. Нефтекамск шәһәре Башкортстанның төньяк көнбатышында урнашкан. Монда 140-тан артык кеше гомер итә, 60-тан артык милләт вәкиле яши. Ике республика депутатларының шушы күп милләтле шәһәрдә очрашуы очраклы түгел. Монда халыкларның гореф-гадәтләрен үстерүдә, милли мәдәниятләрнең роле турында зур сөйләшү булды. В Башкортостане и Татарстане веками формировалась новокультурской национальной политики о укреплении межнационального согласия, гражданского единства, обеспечению поддержки культурного и языкового многообразия Российской Федерации. Татарстан белән Башкортстан парламентларының Мәгариф һәм мәдәният комитетларының уртак утырышы бу. Ике республика депутатлары глобальләшү чорында туган телне, милли үзенчәлекләрне саклау мәсьәләләрен үзәккә куя. У нас тесные, крепкие экономические, социальные, культурные, духовные связи. И мы подпитываем друг друга для того, чтобы свой вклад в это трудное время внести и со стороны профильных комитетов парламентов двух республик. Татарстан белән Башкортстан парламентлары 1997 елда үзара хезмәттәшлек турында килешү төзегән була. 2010 елда бу документны яңарталар. Наш пример Татарстана и Башкортостана яркий. Полиэтнические республики, две многокультурные, многоязычные, многоконфессиональные республики. И мы считаем, что это наше конкурентное преимущество. В отличие от монотерриторий. У нас богатая история, древняя история наших народов, проживающих на территории Татарстана и Башкортостана то же самое. Мондый составта депутатларның икенче тапкыр очрашуы узган ел май уртасында Актанышта туган телләрне саклау мәсьәләләре буенча сөйләшү булган иде. 6 регионов, с которыми мы очень близко сотрудничаем, с которыми мы граничим своими территориями, но ближе Татарстана у нас нет. Фарид Карлович остановился на тех причинах, которые этому во многом способствовали. Я полностью разделяю мотивы, прозвучавшие в ее выступлении. Хочу вам отметить, коллеги, что депутаты, представляя практически все населяющие территории нашей этносы, вносят решающий вклад во многом то, что отношения между нашими субъектами динамично развиваются. Татарстан белән Башкортстан парламентлары арасында хезмәттәшлекне ныгытуга өлеш керткән өчен дәүләт сайтының Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Айрат Зариповка Башкортстан Корылтайы башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Комитетлар утырышында милли мәгарифкә кагылышлы канун тәкъдимнәре белән федераль үзәккә бергә чыгарга, иҗат коллективлары белән хезмәттәшлекне ныгытырга, татар әдәбиятын анда һәм киресенчә башкорт халкы иҗатын бездә танытырга. Булар барысы да ике республика халыкларының мәдәниятен баита гына. Ике республика өчен уртак мәсьәләләрне бергәләп хәл итү мөһим. Һәрбер очрашу күрше республика парламенты җитәкчелеге аның депутатлары белән ике якны да баита дип әйтәм. Очрашкан сайын
менә мәдәният комитеты булсамы, мәгърифәт комитеты булсамы, без уртага салып сөйләшкән сүзләребез алда тора торган бурычларны ничек иттереп үтәргә, телебезне саклап калырга, урып-гадәтләребезне саклап калырга, элек-электән ата-бабалардан калган хөрмәтне күп милләтле республикада саклап, байытып, тагын да тыныч иттереп, алда тора торган бурычларны бик матур иттереп эшләргә, хезмәт итәргә. Я могу откровенно сказать, тот договор, который мы заключили между парламентами наших республик, это не фикция, это действующий конкретный документ, который приносит постоянно свои плоды. Мы внимательно следим за то, чтобы ни одна позиция не осталась вне нашего внимания. Своевременно вносим коррективы, изменения, приводим в соответствие с новыми требованиями нашей жизни. Иктисад, мәдәният, фән һәм башка өлкәләрдә эшлекле мөнәсәбәтләр булдыру. Бу очрашуда Татарстанның Актаныш районы белән аңа чиктәш Башкортстанның Кызылкам районы арасында үзара хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Эштәге уртаклыклар һәм максатларга ирешү өчен бер фикердә булып эшләү отыштырак диләр. Без туган тел буенча беренче тапкыр очрашмыйбыз, икенче тапкыр очрашабыз. Анарда караганда тагын берничә субъектны бергә җыелып, в режиме видеоконференц-связи үткәрәбез җыелышларны, анда инде инициативаларны безнең дусларга күрсәтеп, бергә уйлашып, федеральный собраниегә җибәрәбез. Башкортстан белән Татарстан арасындагы элемтәләр узак еллар буе матур гына дәвам итә. Монда инде төрле проектлар, төрле мәсьәләләр, төрле проблемалар безне берләштерә. Ул да булса тел, мәгариф, мәгърифәт мәсьәләләре. Беренче чиратта минем өчен үземә иң якын темаларның берсе мәгариф һәм тел мәсьәләләре, туган телне саклау мәсьәләсе. Монда безнең инде бик матур үрнәк дип әйтәсем килә проектыбыз мультилингваль балалар бакчалары, мультилингваль мәктәпләр. Без миңа калса Татарстанда беренче булып менә шушы мисалны китердек, күрсәттек. Хәзер инде без әлеге проектның нәтиҗәләрен дә күрәбез. Шуңа күрә әлеге методикалар белән, әлеге проектлар белән без Башкортстан коллегалары белән һәр вакыт элемтәдә. Башкортстанда бүген 4 күп телле мәктәп бар. Анда татар телен балалар туган тел буларак укый. Ә бу депутатларга күрсәтелгән белем йорты Башкорт гимназиясе. Фәннәрне русча укыйлар. Ә туган тел атнасына 3 сәгать. Берсе дәүләт теле буларак укытыла. Тел үзләштерүнең махсус методикасын булдырганнар. Оптималь күрү һәм ишетү шартлары булдыра. Укучылар укытучыны, мәсәлән, мине дикторлы тыңлайлар. Минем фонетикама, интонацияма охшатып кабатлайлар, күзләрдә бер-бер белән аралашалар. Башкорт телен укытуда яңа технологиялар кулланып укыту әлбәттә мөһим. Беренчедән укучыларда кылыгыны уяна, телгә һөю тәрбияләйбез. Һәм икенчедән безнең эшебездә ниңәләйтә? Милли телләрне өйрәнү өлкәсендә аругына проблемалар чыгып тора. Ул барысы бер юлы чыкмый, кайчакта бергә дә килеп бәрелә. Шулай булгач, менә шушындый чишелешне эзләү, бергәләп эзләү, кор җыеп эзләү, ул кирәкле, бик файдалы сөйләшү була. Татар халкы, башкорт халкы ике республиканың милли сәясәт белән шөгыльләнүче шәхесләре бер җиргә җыелгач, әлбәттә, бу менә безнең җирле мәсьәләләрне генә хәл итү түгел, без бүген илдәге милли сәясәт турында, илдә яшәүче халыкларның киләчәге турында сөйләшү алып барабыз. Сегодня со стороны руководителя парламента Башкортостана господина Толкачева прозвучало предложение проводить такие встречи чаще и с участием других комитетов. Я считаю, что это здорово, потому что Республика Башкортостан — это близкая нам республика, близкий нам народ, и чем лучше мы будем знать друг друга, мы будем лучше понимать, и это даст толчок к развитию и Башкортостана, и Татарстана. Киләчәктә ике республика парламентларына башка комитетлары да мондый уртак хезмәттәшлеккә кушылырга мөмкин. Бу турыда Корылтай җитәкчесе Константин Толкачев та үз өметләрен әйтте. Димәк, мәгариф, мәдәнияттә генә түгел, сәнәгать, икътисадта да эшлекле күпер салыныр әле. Мәктәптән тәмамлаучы укучыларга туган телләр буенча бердәм дәүләт имтиханы бирү мөмкинлеген булдыру һәм имтихан нәтиҗәләрен вузларга укырга кергәндә исәпкә алу.
Россия Дәүләт Думасына шуны күздә тоткан канун проекты кертелгән. Мәктәпләрдә чыгарылыш имтиханнары башланган чорда әлеге мәсьәлә тагын да актуальләшә. Россиянең мәгариф кануны буенча хәзер туган телләрдә бердәм дәүләт имтиханы бөтенләй юк. Милли республикаларда 9 һәм 11 сыйныфтан соң туган телдән дәүләт имтиханы бирү мөмкинлеге бар. Тик аның нәтиҗәләре уку йортына кергәндә исәпкә алынмый. Шул сәбәпле аны сайлаучылар да елдан-ел кими. Быел Татарстан буенча 11 сыйныфны тәмамлаган бары бер укучы татар теленнән бердәм дәүләт имтиханын тапшырачак. Дәүләт Думасына кертелгән яңа канун проекты хәлне үзгәртергә мөмкин әлбәттә. Ә бүген туган телләргә кагылышлы җитди проблемага белгечләр фикере һәм аны бирергә теләк белдергән укучы турында алга таба. КФУның татар теле һәм әдәбият укытучысына укырга керергә хыялланам һәм шушы мәктәпкә кайтып укытырга Җибасиловна шикелле тыры шәйбәт укытучы булырмын дип күз алдыма китерәм үземне. Шушы хыялыңа татар теленнән дәүләт имтиханын сайларга этәргеч биргәндә таныш булыгыз. Балтач районының Норма урта мәктәбеннән Әдилә Шәйхетдинова. Татарстан буенча туган телдән сынау бирергә әзерләнгән бердән-бер укучы. Башта аптырап калдым. Ничек инде мин бер үзем генә дип бирә алырмын микән дип бер чурдым. Аннары республикада бер үзем булгач, мин горурландым. Хәзер республикада бер генә бала биргәч, безнең шушы бала бит республиканың уртача балын да бирәчәк. Бу зур җаваплылык безнең өчен. Ләкин без курыкмыйбыз. Әдиләбез безнең 7нче сыйныфтан башлап республика олимпиадаларында катнашып, анда призер, җиңүче булып килә. Ул башлангыч сыйныфлардан ук шушы татар телен тирәнтен өйрәнә. Ул безнең бик яхшы укый һәм икенче яктан аның укытучысы бик көчле. Без 9нчы сыйныфта да аның белән ОГЭ бирергә әзерләнгән иде татар теленнән. Ни кызганыч, пандемия шартларында бу имтиханнар үткәрелмәде инде. Быел инде мин аны бик тыныч кына кабул иттем. Ул үзе бик каушап килде минем яңа, мин татар теле бирсәм дип, мин аңа әйттем, син бер дә каушама, син бер дә аптырама, татар телен бирәбез. Без аңа әзерләнәбез һәм инде без аның белән безнең атнага бер көн консультация куелган. Бүтән вакытларда, дәрес вакытларында да, өйдә, үй шартларында да ул имтиханга әзерләнә. Соңгы 7 елны карыйк. Аны тапшыручылар саны 2015 елда 69 кеше булса, ә 2018 елда 21-гә, 2019-да 10 кешегә кала. Үткән елларда гомумән тапшырылмый. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайның ватаны Арча районында да 11 сыйныфлар арасында татар теленнән имтихан бирергә теләк белдерүче булмаган. Туган теленә сайламыйлар дип балаларны гаепләү урынлымы? Алар имтиханны югары уку йортына керү өчен бирә, ә безнең вузларга укырга керү өчен туган телдән имтихан тапшыру мәҗбүри түгел. Хәтта татар теле укытучылары һәм тел белгечләре өчен дә. КФУның филология институтында татар теле бүлегенә укырга керү өчен рус теле һәм җәмгыять белеменнән БТИ бирү мәҗбүри. Ә татар теленнән эчке имтихан бирдерәләр. 2020 елга кадәр мәктәпләрдә республика имтиханын тапшырсаң, аны бирмәсәң дә яраган. Соңрак хәл үзгәрә. Шул шартлар үзгәрү сәбәпле бердәм республика имтиханнарын кабул итмәй башладылар. Шул исәптән Казан федераль университетында да. Һәм шуңа күрә без узган ел кабул иттек бары тик эчке имтиханнар белән генә. Татар теленнән бөтен кеше бирергә тиеш булды монда килгәч имтихан. Ә менә быел 2022 елның кабул итүендә шулай ук бераз үзгәреш керде. Бу безнең мәгариф министрлыгы безнең шундый белән чыкты, инициатива белән чыкты. Һәм без быел кемнәр балалар алып киләләр бердәм республика имтиханын татар теле буенча. Аны шулай ук саныйбыз. Ул имтихан нәтиҗәләре белән безнең вузга быел кирип булачак. Менә шушы ике юнәлешкә. Димәк, быел мәктәпләрдә татар теленнән дәүләт имтиханын бирүчеләр КФУда эчке имтиханны тапшырмый гына кабул ителә. Бу мөмкинлек турында бөтен районнарга хәбәр ителде диләр министрлыкта. Тик шулай да имтихан сайлаучы берәү генә. Сәбәп мәктәптә дә түгел, сәбәп балада да түгел. Сәбәп татар теленнән бу очракта бердәм дәүләт имтиханын бирергә ихтыяҗ юк. Аңа сорау юк дигән сүз. Билгеле, инде кул кушырып утырып булмый. Без Валерий Николаевич Фальков исеменә безнең тарафтан хат юлланды. Һәм инде без бу хатта шушы имтиханнар исемлегенә туган телләрне дә кертүне сорап мөрәҗәгать иттек. Россиянең фән һәм югары белем министрлыгыннан беренче җавап килгән. Анда югары уку йортлары туган телләрне өстәмә имтихан итеп кертә ала диелә. Ә КФУда ул өстәмә имтихан булай да бар. Димәк, мәктәптә татар теленнән тапшырылган имтихан нәтиҗәсе белән югары уку йортына керү мөмкинлеген булдыру шарт. Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов илнең мәгариф министры белән әлеге тема буенча сөйләшүләр алып баруын хәбәр итте. Әгәр дә менә рус телен биреп һәм җәмгыять белем урына икенче бердәм дәүләт имтиханы булып татар теле әдәбияты була икән һәм аның бәһәсе, бәясе
кергәндә исәпкә алына икән, әлбәттә шул очракта ул балаларның саны күбрәк булачак. Менә мөмкин бу безгә мондый хәл? Мөмкин түгелме? Менә бу юнәлештә без эшне алып барабыз. Димәк, мәктәпләрдә ата-аналар гариза язып булса да, баласына татар телен укыта, дәреслекләр чыгарыла, алар федераль исемлеккә кертелә. Ә югары уку йортына кергәндә туган тел буенча биргән имтихан нәтиҗәсе исәпкә алынмый булып чыга. Димәк, кирәге юк. Кирәге булмагач, ни өчен бала үзенә өстәмә йөкләмә алсын инде? Үләс менә теге бер аяныш мәсьәлә булып яңгырый, әмма ләкин шуны аңларга кирәк. Беренчедән, дәресне укытуның сыйфаты имтихан бирүгә бәйле түгел. Әлбәттә, әгәр дә безнең киләчәктә чын мәгънәсендә туган телебездә югары белем уку йортларын булдыра алсак иде, ул ихтыяҗ барлыкка килер иде. Бу бөтен дөньяда хал ителгән. Туган тел иң югары белем компетенция булсын ала. Әгәр сез туган телен укымасагыз, аннан имтихан бирмәсәгез, югары белем ала алмыйсыз. Ә Россиядә ул таләп төшереп калдырылды. Максатчан. Киләчәккә өмет итеп яшәргә кирәк. Бүген Россия мәктәпләрендә 74 туган тел укытыла. 43 тел буенча югары белгечләр әзерләнә. Филологлар, укытучылар, журналистлар, фән белгечләре. Әмма бер генә югары уку йортында да туган тел буенча биргән дәүләт имтиханы нәтиҗәсе кабул ителми. Чөнки 2019 елда Россиянең фән һәм югары белем министрлыгы приказы әлеге мөмкинлекне бөтенләй бетерә. Бу хәлне үзгәртми торып, укучыларның артуына да өмет итү урынсыз булып чыга. Быел бер укучы гына, киләсе елга Әдилә Шәйхетдинова кебекләр гомумән булырмы? Моны беренче аңлатып булмый. Бу безнең бүгенге көндә бик авыр һәм бик катлаулы аяныч хәлебез. Бу менә безнең күңел халәтебез бүгенге көндә. Шуңа күрә алай ярамый, үзгәртергә кирәк. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов иң элек татар теленә карата мөнәсәбәтне тамырдан үзгәртергә, безгә туган телне яратырга, өйрәнергә һәм өйрәтергә кирәк ди. Мәктәпләребездә туган телне укытуның сыйфатын бик нык күтәрергә кирәк. Һәм икенчедән, аның өчен әле шушы балада яки аның әти-әнисендә туган телебезгә рухи ихтыяҗның көчле булуы кирәк. Аны теләп, яратып өйрәнү ихтыяҗы. Син сыек-мыек кына телне укып, аннан имтихан биргән булып, ул имтиханың белән каядыр керәсең, ул сиңа ниндидер өстәмә җиңеллек бирүенә мин бик ышанмыйм да. Дөрес, без мөрәҗәгать итеп карадык, Россия мәгариф министрлыгына да татар теленнән имтихан биргән, бердәм дәүләт имтиханын биргән чыгарылыш балаларына инде югары уку йортына кергәндә нидер өстәмә балл бирү турында, чөнки безнең югары уку йортларында андый мөмкинлек бар. Әмма ләкин ул шул ук вакытта Мәскәү тарафыннан хупланган булырга тиеш инде. Аның төрле сәбәпләре килеп чыкты. Без дөрес максатыбызга ирешә алмадык. Бу очракта, минемчә, ул күпмедер дәрәҗәдә әзрәк кызыксыну уятыр иде, әмма тамырдан бу хәлне үзгәртергә мин аның андый зур йогынтысын сизмим. Күңел теләге белән бергә туган телдә сөйләшергә, аны кулланырга тышкы ихтыяҗны булдыру да шарт. Бу мәсьәлә Россиядәге башка милли республикаларына да борчый. В этом году у нас появился... Быелдан безнең укучылар 9-нчы сыйныфтан соң туган телдән дәүләт имтиханы бирү мөмкинлегенә ия булды. Россия Федерациясе мәгариф министрлыгы безне ишетер һәм киләчәктә туган телләрдән дә бердәм дәүләт имтиханы тапшырырга мөмкин булыр дип өметләнәм. Услышит нас Республика Башкортостан, Республика Татарстан, и думаю, что в дальнейшем ЕГЭ и будет и по родному языку. Башкортстан Корылтайы һәм Башкортстаннан дәүләт думасына сайланган депутат Эльвира Айткулова туган телләрдән БДИ бирү мөмкинлеген күздә тоткан канун проекты эшләгән. Бу атнада документ дәүләт думасына кертелде. Россия халыкларының туган телләрен мәктәпләрдә тагын да җитдирәк өйрәнүне бу канун хәл итсә генә. 9-нчы сыйныфны бетергәч һәм 11-нче сыйныфны бетергәч тә татар теленнән имтихан бирергә кирәк дип уйлыйм. Укучы үзенең телен, үзенең туган телен белергә тиеш, камил дәрәҗәдә белергә тиеш. Үз телеңне белмичә башка телне үзләштерү мөмкин түгел. Иң беренче чиратта үз телеңне белергә кирәк. Татарстан дәүләт сәятының социаль сәясәт комитеты депутатлары республикада онкология диагнозы куелган балаларга медицина ярдәме күрсәтү мәсьәләләре буенча фикер алышты. Алар балалар республика клиник хастаханәсе базасында бер ел элек ачылган онкология үзәгендә күчмә утырыш уздырды. Бер ел эчендә онкология үзәгендә 2000 бала дәваланган. Монда кәүсә күзәнәкләрен күчереп утырту кебек катлаулы операцияләр, генетик тикшерүләр уздыралар. Заманча технологияләр ярдәмендә дәвалау курслары бар.
Иң зур мақсат яман шишне гомумән булдырмау, бу диагноз куелган балалар арасында үлем очракларын мөмкин кадәр киметү. Теманы Чулпан Косымова дәвам итә. Әлеге үзәк узган ел ачыла. Ул сәламәтлек илкүләм проекты буенча төзелә. Хәзер биредә 100 урын бар, ләкин аларның барысы да тулы дип белгечләр. Гомумән Татарстанда яман шир белән 800-гә якын бала исәптә тора. Татарстан Дәүләт Советының социаль сәясәт комитеты әгъзалары яман шир белән авыручы балаларга һәм алар дәваланучы ДРКБга нинди ярдәм кирәклеген ачыклый. Тәкъдимнәр көз көне бюджетны формалаштырганда исәпкә алыначак. Депутатларына балалар онкология, гематология һәм хирургия үзәге белән дә таныштыралар. Үзәктә заманча җиһазлар урнаштырылган. Томограф бер әйләнеш ясаганда күбрәк урынны тикшерә ала. Рентген аппараты пациент тик ятмаган чиракта да төгәл күрсәтә. Барлык җиһазлар да Татарстанның үзәк архивына тоташтырылган. Анализларны һәрбер районда да ачып карый алалар. Кан салу бүлеге, лабораторияләр бар. Бирдә бик күп төрле тикшеренүләр үткәрелә. 5 операция ясау бүлеге бар. Шуларның берсе арка миен күчереп утырту өчен җиһазландырылган. Трансплантация гемопоэтических стволовых клеток, башка төрле трансплантация костного мозга, элекләрнең Татарстанда да, Приволжский федеральный округта да мондый методика юк иде. Без бу балаларны федераль центрларга гына җибәрә идек. Һәм быелдан инде бу методикада үзебездә дә алып берса уланырга планлаштырабыз. Мондый пациентлар өчен махсус палатлар да әзерләнгән. Алар янына беркемне кертмиләр. Әти-әниләр белән дә тәрәзә аша гына аралашалар. Ашауны да махсус шланглар аша кертәләр. Показатели запущенности, то есть это доля детей, у которых злокачественного образования было диагностировано в 4-й стадии заболеваний. Яман шиш соңгы стадиясендә генә ачыкланса да, дәвалау мөмкин дип белгечләр. Моның өчен кыйммәтле даруларның вакытында килүе мөһим. Санкциялар кертелсә дә, әлегә препаратлар белән тоткарлык килеп чыкмаган. Онкология һәм гематология буенча дарулар белән тәкъдим итү бүгенге көндә Россиядә тукталмады. Дарулар бар. Ничего для наших пациентов не изменилось. Безнең пациентлар өчен берни дә үзгәрмәде. Киресенчә, ел ахырына кадәр бу үзәктә хезмәт күрсәтүнең тагын берничә төре барлыкка киләчәк. Хәзер безнең бурыч кайбер препаратларның, җиһазларның кыйммәтләнүен исәпкә алып, бюджетны дөрес итеп формалаштыру. Подорожание тех или иных препаратов, они были заложены в нашем бюджете. Табиблар онкогематология үзәгенә төбәк-ара статус бирүендә сорады. Бу очракта башка төбәкләрдән килгән балаларны да дәвалап булачак. Балалар җәйге каникулда булган вакытта Казанның 30 мәктәп ашханәсе төзекләндереләчәк. Ремонт өчен республика бюджетыннан 297, азык-төлек департаментыннан 60 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Төзелеш материалларына бәя арту эштә тоткарлык тудырмаячак диләр мэриядә. Ашханәләрдә су трубалары, электр челтәрләре алыштырылачак, җиһазлар, савыт сабаны яңартачаклар. Узган ел ата-аналар ризык салкын дип зарланган. Кайберәүләргә ашта кишер белән суган булуы ошамаган. Менюда җиләк-җимеш аз диючеләр була. Бушлай ашаучы башлангыч сыйныф укучыларына итле һәм балыклы ризыкларны иртән бирәләр дип тазарланучылар бар. Азык-төлек департаментында яңа уку елыннан башкача булачак дип ышандыралар. Если ребенок готов утром кушать сразу уже котлету, рыбу, птицу. Әгәр бала иртә белән котлет, балык яисә кош ите ашарга тели икән, бу аның хокукы, берәү дә каршы килмәячәк. Әгәр бу азык аңа иртән авыр икән, сайлау мөмкинлеге булдырыла. Бала ботка яисә иремчек ашый ала. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.